Бездә Татарстанда, бөтен Татарстан Шиһап хәзрәт Мәрҗани еллыгы булган, 200 еллыгы булган бик матур конференцияләр узган һәм бездә Казан федераль университетында, Халыкара бәйләнешләр университетында аның каршысында эшли торган ислам һәм исламоведение уку укыту буенча үзәге бик матур китабы чыккан. Сез бәлки аны да беләсез, Айдар Нилович Юзиев. Аның әтисе безнең текстология классигы был, булган Нил Гафурович Юзиев. Вот шушы мин өч томлыкны Рөстәм хәзрәткә тапшырам, сезнең көтепханәләрегезне һәм, так сказать, вот шушы өч гасыр буе анда Шәһаб хәзрәт Мәрҗаниныкы и безнең башка галимнәрнең сүзләре һәм икенче әйбер әле генә без узган атнада Дәүләт Думада, Мәскәүдә фәнни конференция узган ислам роле турында, анда Равил хәзрәт Ганидин, без онытмаска тиеш, ул Татарстанныкы, Шәленеке, ул безнең кешебез. Вот, бик матур чыгышлар ясаган, чөнки без бик яхшы аңлыйбыз, хәзерге шартларда Русиядә ислам халыкларының саны күбәеп бара. Әле генә, әле шушы атнада әйткән иде, Русиядә сез бик яхшы беләсез, халыкларның саны бик түбән бара. Саф Русия өлкәләрдә бер яна, яна туып үскән балага ике мәет, бәлки өч мәет, Псковда. Шуның өчен өстәмә 5-10 миллион, алар, минемчә дә, эксперт сүзләренчә дә, уйлавынча, бу бигрәк тә мөселман илләренең, безнең кардәшләр, мөселманнар. Шуның өчен без күпме әйткән булган, без катлаулы ситуация, мин үзем застой вакытында туып үскән баласы булам, мин бик яхшы хәтерлим, минем мәктәбемдә татар теле хәтта факультативы булмаган, и бездә әгәр вакытта, так сказать, укучылар өчен конференция булган, кем, так сказать, вот Мирфатых Заки, мин, так сказать, тарихчы буларак мин риза, мин, так сказать, Шихаб хәзрәт белән риза, Мәрҗани без татарлар. Вот, так сказать, ну вот, шушы застой вакытында безгә сорау биргәннәр, кем, так сказать, оештыручы кем, так сказать, Казан шәһәренең әтисе. И реакция шундый: Явыз Иван. Действительно, потому что, әгәр бик яхшы сез беләсез, Казан уртасында, так сказать, хан, так сказать, вакытыннан бер нәрсә сакламаган. Ярый, хәзерге вакытта әз-мәз бармы? Дөрбәләр бар, вот минем дустыма, так сказать, Айрат Сидиковтан рәхмәт, ул археология институты директоры буларак, хәзер без хоть Казан Кремленә барабыз, без аңлыйбыз, бу элекке вакытта татар кирмәне булган. А вот, ну, кызганычка каршы, вот, минем ике коллегам, ну, бик якын дуслар әйтеп булмый, иптәшләрем, без бергә эшләгән идек 25 ел элек, Исмаил һәм Ибраһим. Без 25 ел элек утырдык Лобачевский китапханәдә, Шәрки секторда, и без шушы зур кешеләр турында сөйләшкән идек. Нәрсә әйтергә кирәк? Вот, так сказать, Шихаб хәзрәт Марҗани, Риза Казый Фәхреддин, Йосыф Акчура, Садри Максуди һәм шул ук вакытта Мөхлисә Буби, аның абруе бөтен мөселман дөньяда зур, бигрәк тә Төркиядә. Кызганычка каршы, а нигә, вот бер сорау бар, нигә аның, аларның абруе бик зур? Чөнки алар ике канатлы, Исмаил Гаспралы сүзләренчә дә, алар ике канатлы булган. Берсе мөселман традициясе, чөнки алар белгәннәр бик яхшы гарәпчә дә, бөтен төрк телләрне белгән кешеләр, фарсыча да, ну, кем белгән, кем, так сказать, укыган. Һәм шул ук вакытта алар көнбатыш культураны, урыс һәм, так сказать, вот Хөсәения мәдрәсәдә бигрәк тә алман теле булган, чөнки алар буржуазия белән бәйләнгән. Мөхәммәдия мәдрәсәдә вот Юсуф Акчура йогынтысы булган, ул бит Парижда укыган Бергсонта. Бергсон Нобель премиясе лауреаты. Вот без хәзер Крайстчерч турында христиан шовинистлар турында әйтәбез, аны практически ушин ул яһүд буларак аны практически үтергәннәр нацистлар. Нацист оккупация вакытында вот, так сказать, ул Йосыф Акчураның, так сказать, Берсон, Эмиль Дюргейм кебек дахи, дахи укучылардан һәм ул Килгән Казан ягына һәм Мөхәммәдия мәдрәсәсенә шәкертләргә шундый белем биргән. Һәм шуның өчен без кемне алдык? Сәйдәшне алдык, Бакый Урманчены алдык, дипломатлар, так сказать, Әмирхановлар кебек алдык. Күпме, вот без беләбез мөштәри роле, мөштәри роды. Әмма ләкин бер үк вакытта руханилар булган һәм вот минем хәзерге вакытта, так сказать, 18 мәктәп Мөштәри урамында. Чөнки бер үк вакытта алар бик көчле физиклар булган, математиклар булган. Без беләбез Дәрдмәнд турында. Но нәрсә кызык, Дәрдмәнднең оныгы ул ул интернетның әтисе интернетның әтисе булган. Ә без һәрвакытта күрсәтәбез, без нинди мескен. Ярый бездә татар исеме урысларга ошамый. Шунысы әйтергә кирәк, руслар бик төрле булган. Исламоведлар арасында там Трипалов кебек, Наумкин кебек, так сказать, Косач кебек татарлар сез дәхи халык. Мин застой вакытында әнием Эльвира Кудрятова, Кудрецкая без барган идек. Застой вакытында 81 нче ел Литвага, Вильнюска. Так сказать, безгә нәрсә әйткәннәр? Татарлар сез шундый дәхи халык, Сез шундый даи халык, сез ике. Вот, әгәр сез Бахчисарайга барсагыз, анда бик яхшы, так сказать, язылган, ике дөньяның хуҗасы. Ике дөньяның, Европа һәм Азиянең хуҗалары татарлар булган. Һәм мин аңламыйм, без әйтәбез, расовый примесь, ну без чистопородный собакалар түгелбез, без этләр түгелбез. Ислам дине, ля абьяд ва ля асвад. Бүтән кешегә, ак булса да, кара булса да. Госман империясендә кем беренче летчик булган? Ул бит цивилизованный Европада булмаган, ул бит булган Госман империясендә. Әгәр без Мөхлисә Буби һәм Риза Каный Казыйны аңласак да, шунысы әйтергә кирәк, вот без әйтәбез, вот булган Зәйнулла Расули, ул Зияудин Гөмешханевига барган иде. А Зияудин Гөмешханеви ул кемгә остаз? Ул Эрдоганга остаз. Нигә Төркиядә шундый көчле, анда, конечно, инфляция бар, шундый көчле икътисади үсеш? Анда практически иң югары технологияләрдән башка алар бөтенесе эшлиләр. Так сказать, алар бит бер үк вакытта алар буржуа кешеләре, шундый ук вакытта аларда бик яхшы технология, техника, технология буенча дипломнар бар. Мин вот 25 ел элек бер конференциядә булган идем Стамбулда, Йылдыз техника университетында. Вот Гитлер куган шимбеләрне, яһүдләрне, вот шушы шимбеләр, профессорлар, алар Йылдыз техника университетын ясаганнар. Кстати, Казанда шундый ук ситуациясе булган. Вот без бәйрәм итәбез. Кем оештырды бөтен урус исламоведение? Профессор Эрдман. Ул 10 ел буе Казанда эшләде. Мен 8-нче, 1808 елдан башлап 10 ел буе. Ул татарларны бигрәк тә хөрмәт итте. Ул таҗикларны бигрәк тә хөрмәт итте. Рус исламоведение башлана саманидларның көмеш, так сказать, көмеш ясаган тәңкәләре. Һәм мин былтыр гына октябрь аенда булган, так сказать, Россия исламоведение юбилей, вот академик Наумкин, без әйтәбез, Примаков сегодня ул күрсәтә, вот Френ, бүтән исламоведение Русияныкы башлаган. Френ килгән Ростоктан, Германиядән, аралашкан татарларыбыз белән белән Ибрагим Хальфин. Ибрагим Хальфин булгар сүзе язмаган. Алар язганнар, татарлар, без татарлар, без Кавказ татарлары, без Себер татарлары, без шундый ук, так сказать, китаплар язылган, без, так сказать, Кавказ, Кумык, Нугай, без татарлар. Һәм нәрсә, Ногман Челеби Җиһан сүзләренчә, татар теле турында, Мин сине Казанда, Кырымда таптым. Ул әйтми, вот сез әз-мәзме по породисти европеоидный, а сездә әз-мәз монголоид. Вот мин үзем, так сказать, үзе европеоид буларак, извините, миңа барыбер. Кеше булса, ислам дине өчен. Ayırılğa yaramay. Biz bütünisi musulmanlar. А идеология, вот бигрәк тә ак булса да, ну извините, так сказать, шундый ук ситуация Балканда алар әйтәләр, без аклар, а алар каралар. Белмим шул. Мин шунысын әйтә алмыйм. Мөхлисә Буби турында әйткәч тә, вот мин, так сказать, бик яхшы минем нәселем белән бик якын, чөнки, так сказать, Мөхлисә Бубиның әтисе, аның укытучысы минем бабам булган. Әгерҗе районы Тирсә, так сказать, Тирсә авылы, вот, так сказать, это, Мансуровлар. Соңра ул күчте Такталачык, я, Такталачык, ул Актаныш районы, Файзулла бине Фазлулла. Чөнки шунысы әйтергә кирәк. Ярый, Габдулла һәм Губейдулла алар, так сказать, бик яхшы баташтык. Француз теле, төрек теле Истанбулда. Но әмма ләкин аларда бик көчле силсилә булган. Чөнки Файзулла бине Фазлулла, ул бит Накшбанди шәехләре. Сез бәлки Чор Минорны беләсез, Бухарада. Ниязкул ат-Туркмәни, анда шундый күп укучылар булган. Вот шушы силсилә минем бабам Эстерлетабаш, Эстерлебаш шәехләре Нигматулла Тукаевлар. Тукаев булган Габдулла Тукаев шушы, так сказать, нәсел икегә бүленгән. Берсе калган, вот, так сказать, Балтач янында, икенчесе киткән Эстерлетамак, Эстерлебаш янында. Вот шундый бер. Алар, конечно, яшәгән ул вакыт, шундый вакыт булган. Вот 20 гасыр. Урыс-япон сугышы бетте. Революция башлана. Башлана золым, башлана террор армяннар, азербайджаннар каршы. Так сказать, военно-полевой судлар, тоже террор. Революция бетте, залым вакыты башлаган. Урыслар, все яхшы беләсез, урысның классика. Куприн, Яма. Порнография турында, фәхишханәләр турында. Гаяз Исхакый язган Теләнче кыз. Габдулла Тукай шигырьләрне без тоже беләбез. Шундый күп кызганычка каршы, шундый күп татар хатын-кызлар, извините, публичный домларда, фәхишәханәләрдә. Бетте. Башланган 1911 ел ачлык. Бик каты ачлык. Габдулла Тукай яза, хәзер ураза вакыты, юк, мөселманнар ачлыктан үлә. Бетте. Беренче бөтен дөнья сугыш башлаган. Соңра Карс өлкәсендә армяннарга кораллар биргәннәр, алар хәзер үк вакытта, так сказать, төрекләрне һәм Азербайҗанны үтерергә башлаганнар. 1916 ел Төркестан фитнәсе, Үзбәкстан Җизак, Кыргызстан, Казахстан. Генерал Куропаткин нәрсә яза? Бөтен шиде суны казаклардан чистартырга. Без беләбез, вот нацистлар чистарта, Юденфрай. А Куропаткин яза казаклардан чистартырга. Соңра башланган граждан сугышы, тоже Бакинский совет, так сказать, Шаумян белән. Анда, так сказать, Азербайджаннар каршы золым. Соңра Какан золымы, мин оныттым, мен, так сказать, 1918 ел ничек башлаган. Братишки, наркоманы Черноморского флота үтергәннәр, кулга алганнар һәм үтергәннәр Ногман Челеби Җиһанны. Һәм шушы Черноморский флот, ул, так сказать, мөселман авылларны орудиями крупного калибра прямой наводкой. Вот шундый дөньяда алар яшәгәннәр. Шунда граждан сугышы. Вот минем әбием яшәгән Орскида 14 тапкыр из рук в руки город переходил. Һәм татарларның нинди сайлавы булган. Вот без әйтәбез, татарлар һәм милли лидерларыбыз татарныкы һәм башкортныкы нинди аерма бар. Аерма бик яхшы. Чөнки, так сказать, булган Башкортостанда әле хәзер бар Нуримановский район, Бахау Нуриманов. Алар ике яшь, так сказать, идеалистны алганнар, так сказать, большевикларны, ну, так сказать, тоже Колчак кешеләре алар сорыйлар мусульманнардан, ну, нишләргә белән. Татарлар әйтәләр, ну, яшь алар, ну, төрмәгә утырсаңар, Әхмәт Заки Валиди әйтә, юк аларны, так сказать, үтерергә кирәк. Үтергәннәр. Вот без әйтәбез, җиде томлы татар тарихы буенча, анда күп хаталар бар. Так сказать, мин аның концепциясе белән тоже риза түгел. Но әмма ләкин мин яздым отзыв Башкортлар тарихы дүртенче томга. Ярый автономияне игълан иткәннәр. Башкорт халкының асаба башкорт халкы ун ел буе, 1912 елдан башлап, 1922 елына башлап, анда бер миллион ярым булган. Сакланган 800 мең чамасы. Асаба башкорт Баймак кебек 65 процент башкорт Мәрхүм. Үлгән. Һәм шунысы әйтергә тиешбез, Мөхлисә Гүби, Риза Казый, Йосыф Акчура, алар нигә безнең милләтебез аналары һәм аталары? Аларның бер генә максаты булган, граждан сугышы вакытында анда бу фаҗига. Брат на брата. Как Голодный писал, я воевал за то, чтобы мой брат качался в петле. Бу ислам дине өчен, бу татарлар өчен, бу мөселман лидерлар өчен, бу фаҗигале әйбер булган. Алар аны аңламаган. Һәм һәр вакыт мөмкинлек булса да, хәбескә кулга алынган татарларны азат итәргә. Ачлык вакыты башлаган. Ачлык вакыты. Финляндиягә барганнар, Урта Азиягә барганнар, Төркиягә барганнар. Ничек шушы кешеләрне ашатырга? Икенче әйбер. Вот без әйтәбез, вот гади халык, алар демократ. Вот кечкенә генә эпизод. 1903 ел, вакытлы хөкүмәт, временное правительство, декларация временного правительства. Һәр кеше бертигез. Урысмы, татармы, хатынмы, так сказать, ирме. Алар, так сказать, хатын-кызлар барганнар Өфегә, беренче мичеткә килгәннәр Өфе солдаты гарнизоны. Карагруппчылар түгел, кадимчеләр түгел, саф социалистлар. И намотав на руки, так сказать, шушы чәчләрне алып, шушы хатын-кызларны мичеттән куганнар. Аларга вот Риза аларда Габдулла Сөләймани әйткән иде, сез нишлисез, мөселман кешесе буларак, сез ничек чит хатын-кызларны тиясез? Сез бик яхшы беләсез, бу зур гөнаһ. Ну, әмма ләкин граждан сугышы бетте. Күпме кеше үлгән. И вот хатын-кызларның роле бик зур булган. Чөнки граждан сугышы вакытында элек катнашкан ирләр. Элек кулга алганнар, элек үтергәннәр ирләрне. Хатын-кызлар алар относительно ирекле булган. Һәм шунысы әйтергә кирәк, вот 1926 ел соңгы съезды өченче бөтен Русия, так, анда и Крым катнаша, и үзбәкләр катнаша, и казаклар катнаша, өченче бөтен Россия мутавалиләр һәм голяма съезды. И Муса биги әйтте, минемчә дә, шушы соңгы елларда бер генә ир бар, бу Мөхлиса би, ул бер нәрсәне курыкмый. Һәм рәсми Мөхлиса би сорый, Эле, так сказать, совет кануннары буенча дин иреклеге относительно бар, ул яза. Бирегез мөмкинлек мәдрәсәне ачырга. Җавап шундый. Без Мөхлис абый бигә бер нәрсәгә бирелмибез. Чөнки алар куркалар, потому что совет власти, вот без бик яхшы беләбез, вакыт кабатлана. Зулейха открывает глаза. Зулейха күзләрен ача. Әле генә И әйбер бар, аның кураторы Улицкая, үзегез укыгыз, Улицкая Рамзан Кадыров турында нәрсә яза. Бүтән Казанны пычраттылар. Вот мин Казан университетында укыган, минем әтием, әнием, вот, пычратып бетергәннәр шушы съемкалар өчен. Вот, нинди киңәш. Динеңне сат, гаиләңне сат, милләтеңне сат. Ул синең улың, Урыс исеме белән Петербургка барсаң. Вот шундый әйбер. Вот шушы азат хатын, освобожденная женщина, шундый иреклек биргәннәр. Сак. Бу татарлар гына уйламаган. Твардовский сүзләре әйтегез. Оставь отца своего и мать свою оставь. Бу христиан дине буенча зур гөнаһ, зур җинаять. Твардовский үзе саткан, аның карьера өчен үзенең гаиләне саткан, соңра ул язган. Тәүбә, покаяние ясап. И, так сказать, бу нинди Комсомоле бу нәрсә? Бу официальный ГПУ сводкалары, это, так сказать, это, җыялар, кич белән, яшь комсомолчылар. Ну, извините, теория стакана воды. Йөкле хатын, йөкле кызлар чыга. Вот укыгыз, «Собачье сердце». Вот өч әйбер Булгаковныкы. Берсе «Собачье сердце», кем ул Шариков? Яна чорның яна кешесе. Һәм ул, так сказать, шушы мескен машинистка турында ул аны белән нишли. Икенче «Мастер и Маргарита», бал у сатаны, оргия. Һәм өченче әйбер «Адский огонь», движение голых. Шәрә хатын-кызлар һәм шәрә егетләр, бу шундый хәрәкәт булган, йөриләр, ну и извините, шведская семья самая вежливая. Вот шуның өчен, шушы кабахәт өчен каршы. Шушы кабахәт каршы, шушы вәхшилек каршы, шушы җаһилият каршы Мухлиса ханым сугышкан. Ә аны курыкканнар. Ул әйткән, иреклек булырга тиеш. Иреклек биреп алырга, иреклек үзенең эшен табарга, үзенең эшен сайларга, иреклек үзенең ирене сайларга, иренек үзенең балаларны сайларга. А совет власти әйтә, свободная женщина. И Мухлиса Буби, аны ничә кеше килгән, бөтен, так сказать, Русия, Сибириядә ул аларга бик яхшы тасвирлаган. Чөнки сезнең ирекегез бу сатлык, бу вәхшилек, бу оргия. Бу хәтта Совет законнары каршы әйбер булган. Һәм шунысы әйтергә кирәк, аны кулга алганнар, Риза казый үлгән 1936 елда, аның абруе булган бөтен дөньяда, соңра берничә ай соңра ал, һәркемне кулга алганнар. Ну вот, не дай бог, Алла сакласын, шушы конвейерга әвереләсең, ирләр показания язганнар. Шундый кеше, шундый, так сказать, Идель-Уральская организация, шундый польский шпион, японский шпион. Мөхлиса ханым гына. Мин карт кеше, миңа кеше килгәннәр, мин аларның исемнәре онытмадым, бер нәрсә эшли алмаганнар. Берничә казыйларны Зыя Камали кебек лагерьларга, ну, понятно, алар лагерьдан кайтмаган, расстреляли. Вот шуның өчен без һәрвакыт әйтәбез милләт аналары һәм инфоҗигале вакытларда ул үзенең динене, үзенең телене, үзенең абруе сакланган. Бу безнең өчен мисал. Рәхмәт бик зур.